Миңа кисәтүләр ясыйлар менә, тормышыңны күрсәтмә, гел шаяртып йөрмә, артык кылтаясың дип инде. Һәм миңа бер продюсер да әйткәне бар, продюсер дип оештыручы концертларына Павел Воланихин, хәзер Барс Медианың директоры инде ул. Рана әйтәлме, Данир, татарский народ любит, когда артисту тяжело, ди. Не показывай, что у тебя все хорошо, ди инде. Надо жәлләтә торган җырлар табырга, ди. Менә жәлләтә, ну мин андый җырлар жәлләтәлмим бит инде. Мин ну барыбер да бит элегрәк хәтерләсәгез инде. Нәфкать абыйчыга ызап торды, атым чапмады. Бөтен зал җылый. Әллә йылый, әллә җырлый, аңламассың Нәфкатьне. Сагышлы җырлары белән бушатты кесәләрне. Менә шуны көтеп утырам бит, качан алмаштырырсың икән дип. Рәхмәт чын күңелдән. Вот шуңа күрә дуслар, жәлләтә торган җыр. Сез мине жәлләгез, пожалуйста. Бик каты. Марат хәзер уйный, мин җырлыйм. Хәтерегездәме ни? Алёшка дигән җыр бар, руки вверхны. Марат әйтмеш, еще сейчас я ради Алёшки на рояле буду играть, что ли, диде. Будешь? Әйдә, сезнең алкышлар, Марат Мухин, жәлләтәбез. Только жәлләгез. Жылаттыбрак уйна! Профессиональный артистлар сыман оңларға тырышырмын. Любишь ты Тямая больше, чем меня, об Элвин Грей ты вздыхаешь зря, об Анваре все твои мечты, только о Данире позабыла ты. Не висит плакат мой дома на стене, хотя я симпатичный в костюме. И подружкам ты боишься рассказать, что от Тямаева кайфует твоя мать. Потому что не одеваю я халат, потому что моя родина не Нурлат, потому что не красавчик, как Анвар, хотя бит Данирның да жаны бар.